Elhamdülillah, Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli mümin Müslüman kardeşlerim. 2018 yılının aprel ayının video yazmasını sizge təqdim etəbiz. Sizin bilen Rinat Hazret İbrahimov rahim etib qarağız. 26 martdan 6 aprelga qadar Boğa medresesinde çitten tırıp okular başlandı. Çitten tırıp oku bölügünde türlü tübeklerden, Meskev ülkesinden, Samar ülkesinden, Simbir yaklarından kelip okuşular da var. Onların eğitimi boyunca ol tübekler de Boğa medresesi tipli g'ilim birüşü medrese etip tanılgan. Tuğan yaklarına qaytıp, alğan g'ilimleri alarının üzlerine hem başkalarga da köp fayda ketirir degen ümitte qalabız. 5 aprel günü Hacılar Məşidinin imamı Fahim Hazret Süleymanov qatnaşuunda hem Kilduras Məşidi avlı Qadim Hazret Mübarekşin qatnaşuunda hem şəxsən özüm qatnaşuunda biz Yağa Tinşəli avlının medeniyet yurtunda işlikli sefer bilen barıp qayttık. Din əxilləri, avul halkı hem məktəb balaları bilen aşıraştılar. Fahim Hazret Süleymanov avuldaşların Bulgar Akademiyasında alğan g'ilimleri bilen tanıştırıp ötdi. Men endi bir timni alıp şu timni vasileге tırışırım nasip olsa. Biz bana Bulgar Akademiyasında bir atna bulup qayttık. Anda endi zor galimlerini tыңladık, yani dünya boyunca tanınan galimler. Anda şimdi elhamdülillah bunların gitçelerini tыңladık. Bizden alğan g'ilimlerge tağında endi ibadette, buna vəqəzə silegende tege uvirinni silerge bittirip elhamdülillah bilimler alıp qayttık. Şulay ok nikah temasına qaragan türlü məsələlərə toxtalıb getdi. Qadim Hazret Mübarekşin ise din kardeşlerine aqide fənine toxtalıb ötdi. Allah Teala buysunulukның tarmağı taqvalık. Taqvalık bu ihsanlı öz işine ala. Heminde Allah Teala özünün Kur'an-ı Keriminde taqvalık hakkında bir köp ayetler getirir. Heminde en birinci ayetimiz dip aytmayım yani, kaçan ingeni bilmeyiz. Heminde şuşunday Hucurat suresinde şuşunday ayet var. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnne akramakum indallahi etkakum. Allah Teala karşında en hürmetli bir o takvalık. Takvalıkны bizim dinge şulay tirip tercüme kılıp bola. Bu Allah'tan korku. Allah Teala'dan neseden korkabız? Onlarga günah kılıdan korkabız. Günah bile yaşaydan korkabız. Mene şuşu iske alına. Avul imamı İldar Hazret Şerifjanov kilgen hazretlerge özünün rahmet sözlerini jetkirdi. Muhterem din kardeşler, avuldaşlar, barçanızga da Allah'ın izgi rahmetleri yapsın. Demine bu Kürken civuşuğumuz, Kürken meclisimizge bütünümüzde indi bir bulup civuşup girdik. İnşallah hem de indi rahmet mühtesibimiz İlmir Hazretke, indi buna alargan de bizge davaz bile kili güzeli deyip müracaat etket. İnşallah bu bizim bu tınlavçılarımızga da her birimizge de silahçılarga da tınlavçılarımızga da her birimizge de Allah Teala'nın izgi rahmetleri bulup buna bu Kürken vagizlerden, ütemli, üstelikli vagizlerden bir türlü yüzümüzge ilim gibretler alıp hem de indi yüzümüzge aldığı günlerimizde her birimizge de ibadetlerimizde kullanıp yaşarken Allah dedim olsa Mima cennet bulur musun? Sima cennet bulur musun? Ata-anan razı bulsa A'budu ma ta'budun Ve la entum abidun ma a'budu Ve la ana abidun Allah Tebaraka ve Teala'nın rızalığını müteçetli kılmış ellerimizden, kılmış delerimizden, kılmış kelime-i şeriflerimizden keng rahmetin ile kabul kılsan ile şundan hasıl olan ecir ve sevaplarını yarabim Allah Hak Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruhuna iştir okun şat kılsan ile. Vağazdan soň hazretler mektep aşxanasına yol tuttu. Mol itip äzirlengen isteli artında ışraşu kişesi devam etti. Şunday matur kişeni uyuşturuşlarga
мәктәп директоры Гайзатуллина Гөлгенә Әсхәт кызына һәм аның ярдәмчеләренә буа мөхтәсибәте ылы зур рәхмәтләрен җиткерә. Апрель айында Камбрут авылында мәчет манарасын авыл халкы ярдәме белән төзекләндерү бара, яңарту бара. Шушы көннәрдә анда буа эшчеләре эшли. Инде шушы яңа мәчетнең яңа манарасы авылны тагын да нурландырыр, авыл халкын тагын да иманга күбрәк эндәр дигән өметтә калабыз. Март айында буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге җитәкчеләре белән бергә сыерчык ыясын үзең яса дигән бәйге игълан иткән иде. Шул бәйге турында игълан ителгәч, шәһәребез мәктәпләрендә укучылар һәм шулай ук балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр әлеге бәйгедә бик теләп катнаштылар. 26 апрель көнне буа мәдрәсәсе бинасында бу бәйгегә нәтиҗә ясалды. Залда балалар әниләре һәм җитәкчеләре белән утыралар иде. Берсенә мотор шундый җимнәр булды инде, әлхәмдүлиллаһ, һәм барысына Аллаһтан рәхмәте булсын иде. Һәм дә шулай шушы безнең сыерчык яллары да, скоричиклар да, әлхәмдүлиллаһ, барысы шундый мотор. Һәм шуның арасынан без 4-не сайлап алдык инде, әлхәмдүлиллаһ. Һәм безнең светофорик садигыннан Айнур Альбертович. Безнең икенче урынын ошолай җимлек конкурсында була алган иде. Салихова Зилә икенче. Сәгали генә җир буенча конкурс. Шакирова Камилә. Инде беренче урынга беренче номерлы мәктәптән Шакирова Камилә лаек булды. Икенче урын Салихова Зилә, икенче номерлы лицей мәктәп укучысы. Өченче урын Светофорик балалар бакчасында тәрбияләнүче Мифтахов Айнур лаек булды. Җитәкчеләре Нуриддинова Сирина һәм Сафиуллина Эльвира. Урын алучылар буа мөхтәсибәтеннән истәлекле бүләкләр һәм мактау кәгазьләре белән бүләкләнделәр. Biz bu bildirүүнү Instagramda күрдүк. Һәм үзебезнең сыерчык ыяларын мәдрәсә формасында ясарга булдык. Чөнки кыш көнендә мәдрәсә, кордан мәдрәсә ясаганнар иде. И бездә сыерчык ыясын мәдрәсә формасында ясарга булдык. Чөнки кызым да шулай теләде. Безгә инде әтибез ясап бирде, иребез ясап бирде. Скворечникны кызым үземә булышты, наклейкаларын ябыштырышырга. Без бик шатбыз, что без беренче урынны алдык. Безнең мәдрәсә безне, сыерчык ыясы мәдрәсә безне яратканга. Без бик шат. 22 апрель көнне буа мәдрәсәсендә кичке укулар тәмамланды. Кичке укуларда укучы шәкертләр үзләренең белемнәрен имтиханнар биреп, уңышлы гына алдагы курсларга күчте. Икенде намазыннан соң мәдрәсә мөдир урынбасары Кәримов Мөслим хәзрәт шәкертләрне уңышлы уку елы белән тәбрик итте. Алдагы уку елына зур уңышлар теләде. Шул сәбәпле шәкертләр мәдрәсәгә бик теләп килеп тырышып укыдылар, зур гыйлем тупладылар. Алган гыйлемнәре аларның үзләренә һәм башкаларга да күп файда китерер дигән өметтә калабыз. 22 апрель көнне Казан шәһәренең Мәрҗани мәчетендә азан бәйгесе булып узган иде. Безнең милләттәшләр беренче һәм икенче урынга лаек булды. Шәкертләр үзләренең матур тавышлары белән азан әйттеләр, азан догасы укыдылар. Урыннар билгеләнгәч, беренче урынга Хәсәнов Мәлик, өченче урынга Сайфуддинов Абубакр, дүртенче урынга Сайфуддинов Юсуф лаек булды. Буа мөхтәсибәте шундый күркәм мәҗлес үткәргәннәре өчен Казан мөхтәсибәтенә олы рәхмәтләрен җиткерә. 29 апрель көнне Буа мәдрәсәсенең кичке бүлеге шәкертләре үзләре укый торган мәдрәсә янында эмә башкарды. Алар мәдрәсә территориясен чүп шарлардан арындырдылар
тимер рәшәткәләрне буядылар. Төрле эшләр башкардылар. Шундый зур эш башкарганнары өчен мәдрәсә җитәкчеләре өмәдә катнашучыларга зур рәхмәтләрен җиткерә. Әлхәмдүлилләh, шуның белән безнең видео язмабыз тәмамланды. Һәрберегезне дә менә шушы безнең изге айлар белән, изге Шәгъбан айы белән сезне тәбриклим. Алдагы көннәрдә май айлары, бәйрәмнәре белән сезне тәбриклим. Һәм һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Исән имин булып Рамазан айларында Аллаһ Тәгаләнең кушканын, бөек фаразны үтәргә, уразаларыбызны тотарга насыйп әйләсен һәрбер шаларыбызга да. Киләчәктә дә һәрберебез дә менә шулай мул итеп, шундый зур эшләр башкарырга һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Вальхамдулиллаһи раббил аламин.